Түбәндәге кешеләргә фитр садакасы бирелми. Беренчесе ул мөселман булмаган кешеләргә. Икенчесе әти-әниеңә һәм үз әби-бабайга. Өченчесе фитр садакасы улың белән кызыңа һәм аларның нәселеннән булганнарга, ягъни оныкларга. Фитр садакасы бай хәлле кешеләргә тапшырырга рөхсәт ителми. Әбу Ханифа фикере буенча садакаль фитрны үзеңнең иреңә яки хатыныңа бирү дөрес булмас дип санала. Әмма аның укучылары рөхсәт иттеләр. Алтынчысы фитр садакасы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның гаиләсенә һәм аның нәселенә тапшырылды. Җиденчесе фитр садакасы 7 яшьтән кечерәк булган балаларга һәм психик авыру белән авырып яткан кешеләргә бирү дөрес булмас. Әмма аларны үстергән, караган һәм тәрбияләгән кешеләргә фитр садакасын бирү рөхсәт ителә. Һәм җыелган фитр садаканы мәчет, мәдрәсә төзелешенә, мәйетләргә кәфенлеккә һәм аларның бурычларын кайтаруда кулланырга рөхсәт ителми. Алла субханаху ва тааля туткан уразаларыбызны кабуллардан әйләсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Субхана зил мульки вал малакут. Субхана зил иззати вал азамати вал кудрати вал кибрия вал джабарут. سبحان الملك الحي الذي لا يموت سبوح قدوس رب الملائكة والروح لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار